Мөселман кешесе һәр вакытта да ул акыллы була. Ул тигез итеп бүлә. Ул һәр вакытта да дөньясы өчен дә вакыт калдыра, кәсеп итәргә, эшләргә, мал табырга. Аның тормышында вакыт була. Аллаһы өчен дә, шушы эшләргә сәләт биргән, акыл өчен дә, эшне эшләргә тотып эшләргә биргән кулы өчен дә аңа рәхмәт әйтергә, намаз укырга да, ураза тотарга вакыты була. Аның тормышында гаиләсенә, хатынына да, баласына да тәрбия бирергә вакыт була. Һәм шул вакытта файдалы итеп гаиләсе белән ял итәргә дә вакыт була. Тигез итеп бүлә, дөрес итеп бүлә. Кызганычка каршы безнең вакыт бүгенгендә бөтенесе бирелгән, шушында каласы инде. Сугыша, дошманлаша,